Муеныннан гынахка баткан бәндәдән дә Аллаһы йөз чөйерми. Андыйлар адашкан сарык сыман. Аларны көтүгә кушарга кирәк дип өйрәтә иде Гайсә. Хәтта чит кавемнәрне шулай яратып, кадерләп булганны без белмәдек. Аларның йолаларын без йөзләгән еллар дәвамында мыскыл иттек. Гайсә Самария аша үтәргә ниятләмәсә, шулай дәвам итәр иде. Нинди чит хатын бу? Күренеп тора. Самарияны иш. Әйдә китик. Әле ризык аласыбыз бар. Остаз көтә безне. Эшәргә су бирче. Син яһуд бит. Ә мин Самарияле. Ничек миннән син су сорый аласың? Аллаһының нәрсә бирә алганын һәм кемнең синнән су сораганын белсәң, син үзең аңардан сорар идең. Һәм ул сиңа тереклек суы бирер иде. Әфәнде, су алырга синең шүлмәгең юк, кое тирән. Ничек су алырсың икән? Безгә бу куены Йөрәк бабабыз Якуб калдырган. Бу суны ул үзе, балалары, көтүләре эчкән. Син Якубтан да бигрәк түгелсеңдер бит. Бу суны эчкән кешенең кабаттан эчәсе килер. Ә мин биргән суны эчкән кеше кабат инде һич кайчан сусамас. Шул суны эчкән кешеләр өчен ул мәңгелек тормыш чыганагы. Әфәнде, бир әле миңа шул суны. Моннан ара мин сусауны белмәс идем. Кое янына да килеп йөрмәс идем. Бар, иреңне алып кил бирегә. Мин ирем юк минем. Ирем юк дип син дөрес әйтәсең. Синең 5 ирең бар иде. Хәзер синең белән яшәгән кешеңдә ирең түгел. Моны син дөрес әйтәсең. Син пәйгамбәр икәнсең, әфәнде. Минем ата-бабаларым шушы тауда Аллаһыга табынган. Ә сез, яһүдләр, Аллаһка табына торган урын Иерусалимда дисез. Ышан сүземә. Шундый вакыт килә. Аллаһыга табыну урыны бу тауда яки Иерусалимдә генә булмас. Сез кемгә табынганыгызны белмисез. Вакыты җитәр. Дөресрәге җитте инде. Ихлас күңелдән инанучылар Аллаһыга изге рухка сугарылып табынырлар. Чөнки ул моңа лаектыр. Аллаһ ул рух, һәм аңа инанучылар изге рухка сугарылып табынырга тиеш. Әнә теге хатын. Нигә сөйләшә ул аның белән? Кем икән беләм икән? Мин беләм. Безгә Мәсих киләчәк. Менә шул вакытта бөтенесен сөйләр ул безгә. Мәсих мин ул. Барыгыз, башымнан кичкәннәрне белүче кешене барып күрегез. Әйдәгез. Мәсих шул микәнни? Мәсих? Мәсих? Вәгъдә ителгән пәйгамбәрме? Әйдәгез, барып карагыз. Әйдәгез. Остаз, капкалап ал. Миндә сез белмәгән, күрмәгән ризык бар. Аңа ризык биргәннәрме? Мине җибәргән затның ихтиярын үтәү һәм аның эшен төгәлләү менә минем ризыгымдыр. Басуларга карагыз. Уракка төшәр вакыт җитә. Иген өлгергән.
Кара әле, күпме халык? Яхшы хәбәр чит халыклар өчендәме? Кешеләр Гайса янына килеп, аның калуын һәм гыйлем бирүен үтенделәр. Гайса аларга гыйлем бирде һәм күпләр аның сүзенә ышанды.